Bizning Ишігалды Республика программасы буенча Алабугада 23 ишігалды түзіклендірілі. Тағын 10 ишігaldында шушы күнлерде эшләр башланырга тиеш. Түзіклендіруіне октябрь ахырына кадәр тәмамлау планлаштырыла. Түзіліш һәм Турак коммуналь хуҗалыгы департаментында билгеләп үтелгәнчә, түзіклендіру өстәмә эшләр сәбәпле кичектерелгән. Мәрҗани урамындагы 28-нче, 30-нчы йортларның ишегалды 4-нче микрорайонда яшәүчеләргә яхшы таныш. Биредә яңа елны каршылау, балаларны яклау, республика көне тамашалары, башка бәйрәмнәр уза. Быел ишегалды безнең ишегалды республика программасына керде. Ишегалды мәйданы зур иркен, 340 фатирга исәпләнгән. Что сказать, когда все хорошо. Безнең ишегалды бөтенләй начар хәлдә түгел иде. Тагын да яхшыртырга җыеналар. Яңа асфальт җәйделәр, эскәмияләр куялар. Уңайлыклар күпкә арта дип ышандыралар. Биредә бордюр ташларын алыштырганнар, яңа тротуар һәм подъезд алды мәйданчыклары төзелгән, асфальт җәелгән. Ишегалды үзәгендә яңа җәяүләр юллары барлыкка килә. Балаларга өстәмә уен җиһазлары урнаштырыла. Манарага охшаган иске тауларны сүтмиләр. Чөнки күп еллар буена кешеләр аларга ияләшкән. Төзекләндереп, яңадан буярга җыеналар. Вся зона она разделена на несколько частей. Это игровая. Барлык зона беренче өлештән тора. Уен зонасы да, спорт җиһазларда. Сәхнә үзе элеккеге урында кала. Бердән-бер асфальт капламы булачак. Барлык җәяүләр, тротуарлар да үзгәрә. Яктырту системасын алыштырабыз. Күпкә яктырак булырга тиеш. Быел Алабугада 9 ишегалды төзекләндерелә. Аларга Домоправ эш идарәче компаниясе хезмәт күрсәтә. Мәрҗани урамындагы 14-нче, 16-нчы һәм 18-нче ишегалды территорияләрдә төзекләндерелә. В настоящее время по дому Марджани 18 уже начали проводить работы. Двор это у нас Хәзерге вакытта Мәрҗани урамы 18-нче йорт ишегалында эшләр башланды. Биредә шулай ук тротуар юллары да торгызыла. Балалар өчен зоналар бөленә. Спорт җиһазлары куела. Комлык, каты көнкүреш калдыклары өчен мәйданчык булачак. Шәһәрдә барлыгы 34 ишегалды яңартылачак. Аларны төзекләндерү эшләрен октябрь ахырына кадәр тәмамлау планлаштырыла. Бу вакытта кадәр барлык ишегалларында яктырту баганалары, кече архитектура формалары, эскәмияләр, урыннар, спорт һәм балалар өчен уен мәйданчыклары урнаштырып бетәчәк. Фарис Мөхәммәтов, Әлфина Хуҗина, Михаил Филатов, Татарстан яңалыклары, Алабуга.